Тешли Куяш. Хикея. Дауамы. Автор Озерек Гереева шуран. Шатлык. Ирте оңмаға кеш оңмаз. Этиден кутылу шатлыгы зоққа бормады. Энинің желден бала тапқан қызы үшін уртелулері желекке өтті. Нишек итеп сабылар йортына баланы илтеп тапшырғанымны хатерлемим. Хатте, кем адрес бергенін, кем шулай эшләргә йөрәткәнен. Әллә ничаклы исеме төшергә тырышсам да, төшерә алмыйм. Туман эчендә калган барсы. Кызык, вакыт як яхшылык эшләгән шакларым барсы истә. Әмине ничек эшәкле кылганым. Ношар юлга басқаным? юк. Кулым кылган ношар гамәлне аңым кабул итмичә, хәтта хәтриме киртүдән баш тартты. Юнсезлек эшләсәк тә, юнсез буласы килми шул. Әни мине, Алёша улын, ә мин аларның ишесен дә югалту белән бергә өз үз үземне җуйдым. Ни ярату, ни ышану, ни кызгану, ни өмет берсе дә калмады. Күңел хат туп дип бу буш кырга әйләнде. Таң атуга күнне, күндез кичне, киш түнне, түнле иртәнне түземсезләнеп китәм вакыт узғанын сәгатьләп түгел, секундлап саныйм. Һәм буш күңелемнән шарасызланып хис эзлим. Клергә тырышам, авызым мирала, ялаган булам, битем булап яш тамчылары тәгәри. Нәфрәтләнәм, кулларым ятырыклана. Түбенсенә башым иеле, сагынам, күзлерем моңсулана, сыкранам, моңгаемда җырчыклар пайда була. Туганнан бирле төрле хисләрне белдерергә күнегелгән. Шул гына күнегілген мимикалар, хәрәкәтләр қабатлана. Ә күңел барыбыр шол килеш, мәртте. Уйларым буш күңел қырында берәр ойшамасы туп тип кеш, нишектір шулай хәтергә сугыласы итте. Бір-бір артлы болашақларымдағы ешшү сүмір вақыттағы иң қәдерлі тойылған вақиғалар күз алдыма келді. Лекин олар да бір нинди кешерешләр, уята алмады. Шулай да, эш юктан эш булсын дигәндә, вакыт тезрәк үтмәсме дип хәтердә шақты казындым. Инде бу эшемнән туйып, уйларым белән бүгенгегә кайтырга чыккан идем. Хәтеремнең иң караңгы пышмагына качкан дузам бер кадәр генә бер хисне туйгандай булдым. Ул хис шу кадәр мискин, битерешкән, сизелер сизелмәс кенә. Мәрткә киткән күңел бит бу пуш. Ә менә монда хәтер пышмагында нидер бар. Ул Улымны ярату хисе. Кем ничек итеп аны югалтуларымнан сақлап кала алган. Шул шакта күңел сыңгы сулышы белән жавапка Хыдай дип пышылдады. Хыдай саклаган. Шул жавап үзенә сыйындырды да бөтен тойгыларымны бер юлы кабат уятты. Күңел алдаулары өчен нефретләнә. Әле улым туганга шатлана. Әле аны сагынып, хатасы өчен түбәнсенеп сызлана. Әмма авыз сыйрылмый, күз яшьләре тәгәрәми, куллар юдырыкка тинәлми, маңгайда җирчиклар күренми. Менә шул халәттә элгичтән пәлтәмне тартып алдым шығып чыгып йөгердем. Балалар йортына барып җиткәнче, "Худаем, кечер, баламны бүтәнне югалта күрмим. Аны да сакла. Бар сиңа гына ошанам" дип кабатладым. Шул сүзләрне әйтүдән Шу сүзләрне әйтүдән туктасам, хисләрем тагын юкашыргарды. Үз-үзимне өз югалтрырмын деп куркудан, ятимлек кышагындагы сап утында ин баламны күз алдына китерүдән шашар дәрәҗәгә җиттем. Балалар йортына килеп керүгә биреу дақшап калдыруы бер мискел. Ә табуы бер гүмүр дип ярама ушлапты салды. Әйе, мин хақлы түгел идем. Әйе, мин хата кыла яздым. Яхыт әмеме? Ялгыштан балам анда иде. Баланы жилден тапмайлар. Койсасы бірнеги хақы болмыша шул қадар тубен сетілі хикимсізлерін улап тапқандыр Бала ялғыштан, яй яратудан ярала. Ялғыштан туса да, ол минеке. Нешик дыняга келуі ішін ол жоапты тарға тиешту кел. Лекин, олымны мина тезгіне берерге ашықмадылар. Біз аны бірнеше кіннен шоқ деби документлар жиып, ани белән келіп алдыг. Улыма исем кушыканда бер кашан да, бер кашан да аңардан баш тартуын белә күрмәсен дип ялвардым. Һәм бер кашан да аңлый алмаган үз әтиемне кичердем. Үз әтиемне исемә төшердем. Аңламадылар. Айвар күшип келген вакытларында миннән рек күргәндә кашса да, тора бара иелешти. Фези бабайның үгетләүләреме? Әле нәсихатләре ярдәм итте мұның өстіненә бик тә бала күңлек іші ді. Улыма бетараф қала алмады. Узып кеткенде, мине көрмәуешке салышса да улыма шаярты бірнеше сөз әйтме кетмейді. Текісі дә аңартемам иеләнде. Аз ғына күсқлақ болммай тұрсаң йгере дә шуның фатирына кіреп қоша. Аннары айварны жетекліп біз галып кире. Балаға күршы абисының бізге кірууе күңіліне ярамаған уларға этәруін ниік аңлақма керек. Хәер, бала бала, үскәч барысын аңлар әле де, дисең дә, тынычланасың. Ә башкалар аңламаса нишләргә? Җилдән бала тапкан диделәр. Йырып алданган диделәр. Яхшы атланып мәчеткә барган, яулык бәйләгән диделәр. Тагын әллә нинди сүзләр әйтеп килделәр, түбән ситтләр, әмма аңламадылар. Айвар да аңламады. Ул хатын-кыз икәнемне танудан баш тартты. Хәйер, моның өчен үзем махсус тырыштым кебек. Тек, хатын кыз ун кат яулык бәйләсен, ун кат күлмәк кисен, бер намазын калдырмасын. Бары бер хатын кыз булуыннан кача алмый. Чөнки хыдай үзе аны хатын кыз итеп яраткан. Шуңа да үз ярын, парын таба алмаган хатын кыз күңелендә елмайган түгел, ә ыржайган тешле кыяш асрауы гаип иш түгелдер. Әллә ничә көн инде йокларга ятканда, үз өз үземе Фәйзи бабайның намазлы қаршығына кирип, киңәшләшергә, берәр киеу табарга, булышудан берәр киеу табарга булышуын үтенергә сүзләр бирә. Ләкин һаман кирип җитә алганым юк. Җыенып беткән җиремнән улымның Айвар абый миңа машина алып кайтам диде. Айвар абыйга уйнарга керем. Айгар абыйны телевизорна матур мультфильмнар күрсәтәләр дип, балалар шә шатлык белән сөйләнүен иштем дә токтап калам. Инде башкалар түгел, мин үземне аңламый идем. Үзгәрдем дә куйдым. Кирәксенмәгәндә дә, кирәксенмәсәм дә, ир изи башамакчы түгелменме? Әнигә, ялгызым яшәүдән туйдым, улыма әти кирәк. Тагын әлеге сәбәпләрдә бик җиткән. Тагын җиттерәкләрен табып булмас. Әмма чындырысы күңел түбендә үк яшырынган. Күршим уяткан һәм ул үзе күрергә басмаган хатын-кыз хисләрен қоя куярга белмәүдән бергәләнү иде бу. Бергәләнү. Кызым, бигрәк яхшы күңелле инде син. Әнә, яңа күршегә дә үпкәләмәдең. Ягымлы карашыңны кызганмадың. Малаең белән аралашудан да тыймадың. Күшеп килгәненә дурт айтулды, тулды, башкага Хәтерлисең ме? Теге беренче күргәндә нинди иде? Кеше белән исенләшми дә, хәтта исенләшә белми торган бер юн сез бәндә дип котлармышты бит. Фейзи бабай сүзен әнә шулай ерактанрак башлады. Аның мине күптәннән күреп сөйләшәсе килгән күрәсең. Базардан чыгып килгәндә уйламаганда очрашуыбызга шатлануы йөзенә чыкты. Йортыбыз 10-15 минутлык арада гына ашыкмый гына җәүләп атлады. Ә бабай салмак кына сөйли берди. Әбит кешенең башкаларның бер җылы сүзенә, бер ягымлы карашына тилмергән шағы булган. Әл күшкәненә бер ике көн булган иде икән. Фатирының ишиге шыр ашык. Малайны узата чыккан идем. Шунда күрдем. Ни бу мин әйтәм? Бандитлар талаганмы моны дим? Куркуга калдым. Малай милиция шакырырга шапты. Мин исә фатир ишек төбеннән шикәре күз ташладым. Һәм карыйм. Айвар аш бүлмәсендә үстендәге курт кысында салмаган килеш, иденгә бүгелеп төшкәндә тавышсыз гына үксий-үксий ялый. Акулында бау. Янына атылып кирдем. Бауын тиз тартып алдым. Шакты исере гиде. Малай милиционерларны кашы алып, куркыныч юклыгын аңлатты да, үз юлы белән китте. Мин карт кеше, бер кая ашыкмыйм. Мисере апаңны кисеттем дә, моңарда төн куна калдым. Таң атканда уянды өз узина кусаларга уйлап ишкен икен. Кызым, ул өл эле бир ел чамасы элеккене хатынын яңа дөньяга авыз салган баласын жерлеген. Хатыны бала тапканда жан берген. Баласы аннары. Ва бу шул кайгысынан сибир тикле сибирден килгән келген. Ни кадар ирақкарак келдим, ни кадар ирақкарак кетсем, шул кадар жеңилрек болот түслейди. кайгы йөрәкте яшый экен аннан шул үлеп құтылсаң ғына деп, Дөньяда әлен үлер көрген бабаңны да елатты. Қызым, аның біргеленген жанын малайын ғына сақлады. Хәм, сен өзің. Фейзи бабай сүлегенлерден тілсіз қолған едім. Күңілді мен де бір сұрау туды. Нешік кішінің қойғаруын көрмеген мен. Нешік бір неде сезмеген мен. Сұрауларыма ашыға жауап ізлем, таба Хатын кыз кесилер күзлеримне томалады. Алар белән күрешкән күңелем гынахланудан қашу, юлын изләде дип аклансам гына. Фейзи баба исә картларча бер тирән итеп сулыш, тирән сулыш сулап куйды да, әйтәсе келгенін, ишек төбендә созып гына тамамлады. Үзе әйтті қызым, Малая килеп керсә дөньяларым яктырып китә. Әнисен күрсәм, югалткан сабырлыгымны тапкандай булам диде. Мұнда келгенше өзімнің тірі ер er кіші екенімні ұнатқан еді менде. Бірде арттырусыз селім қызым. Өз қызымда яқын көргенге селім. Ашуланырсың деп қаршы қайтмізге де құшқан еді. Тіл ешіре тұрған ұшырақ түгіл мен еді. Қылған яқышылығын өзіне кері тошқа еленіп қайтмасын деп селім. Фатирыма кіргеш, күзгі қашына келіп бастым да, башымнан яулығымны сыдырып түшірдім лағымда фейзи бабайның эткәннәре аюлар тауышы булып яңырадды. Майы килеп керрссе д dünyaларым яқтырып кә, Әнисен күрем юғалтған сапырлығымна тапқандай була. Мында килгәнше тәре ир кеше икәнемне де онотҡан иdim. Биләммәген фатерым ишеге ашылды. ерергә ыйынсынып ишеккә шақп алды. Олыны шақырды, тешмәdim. Атыма килеп басуын көзгідән күрдем. Яулығы мәүренмәdim Ол бірінші көргенде кізгіде шағалған езім әті келді. Юғалып қалуын сездірмезге тұрышу ниетінден бұлдыра олғанша құрылғына «Малайыңнығына еллап кірген едім», дейді. Сөзілер бұлышмады, керенкілікні бітірірге тілегенде елмайырға етті. Дик мезгел ернің ясалма елмайуын да, юғалып қалуын да қабыл етмей пұржын нығырақ тартылды. Бірнеше сағат тең бірнеше секунд ұлсты. Орынымнан қым шаммадым. Ул яқынра келді де, еңсемнен тұтып өзіне таба бірді. Хәм, яңақларымнан шешлерімнен башлады. Бір ара, құлағымда қылған жоқшылығы өзіне кері тошқа әйленіп қойтмасын деген сөзлер яңырады. Фейзи бабайның сүзләре. Бір ара, күзгеде бір-бірсіне сұйынып, бір бүтінге әйленген ер білен хатынны көрді. Бір ара, бүтін барлығымны биләп алған татлық еслерден күңелдәге тішілі құяш, Ниһайәт ыржайып түгел, ягымлы итеп елмайды төсле. Бер ара кизге алдында яткан яулык шуып идәнгә, безнең аяк астына төшкәнен шәйләдем. Ба күрде. Һәм без тизрәк яулыкны таптаудан куркып, бер-беребездән аерылдык. Кизгедә шагылган күз карашларыбыздан күренде. Күңелләребез кавышкан иде. Ялгыз хатын күңелендә тешле кыяш ыржая дип көлмәгез. Күннәрдән бер көнне насып ярын, шанышлы ирен ишратырыл. Һәм ягымлы итеп елмайыр. Хикая тамам, ихтибарыгыз өчен рәхмәт.